Хәерле кич, кадерле тамашачылар! Сезнең белән эфирда мин Ильвина һәм мин сезгә татар эстрадасының иң кайнар яңалыкларын җиткерергә әзермен. Бүгенге тапшыруда Җырчы Чәчкә кызына нинди исем биргән? Җырчы Илназ Бах сөйгән яры өчен нәрсәләргә әзер? Бу һәм башка сорауларга җаваплар алдагы сәгатьтә. Бер ай элек без сезгә Шоу-биз тапшыруында җырчы Чәчкә әни булды дип сөйләп узган идек. Ул вакытта сабыйга нинди исем бирәчәкләрен җырчы үзе дә, аның тормыш иптәше белми иделәр. Ниһаять, кызның әти-әниләре исем уйлап тапканнар. Балага бик үзенчәлекле һәм Рәсәйдә сирәк очрый торган Весна дигән исем биргәннәр. Чәчкә тормыш иптәше Ирек белән алдан ук сөйләшенеп куйганнар икесе. Кыз булса, Ирек исем бирәм, Малай туйса Чәчкә исем сайлыйм. Тормыш иптәшем сайлаган исем үземә дә ошады. Хәзер безнең өйдә һәрчак яз дип комментарияләр бирде җырчы. Балага нибары бер ай булуга карамастан, Чәчкә сәхнә тормышыннан тыелып тормый. 29 сентябрьдә узган елның беренче татарча солянкасында ул тамашачыларга өр-яңа җырын тәкъдим итте. Җырчының чыгышларын киләсе солянкаларда да күрергә мөмкин булачак. Афишаларны күзәтеп барыгыз. Бакчамда гөлләрем шиңделәр. Сине көтеп зарыгып, юксынып бер сине, ел артыннан еллар үттеләр. Яшьлегемне алып киттеләр. Кыр казылары кире кайтырмы? Шиңгән гөлләр чәчәк атармы? Мин сагынган кебек, син дә сагынасыңмы? Әллә мин генә сагынаммы? Мин сагынган кебек, син дә сагынасыңмы? Бәлки мин генә сагынамдыр. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов та тиздән тамашачыларны Хыял дип исемләнгән җырга төшерелгән яңа клибы белән куандырачак. Әлеге моментта клип төшерү процессы бара. Видеоның сюжетын сер итеп саклаган оештыручылар безнең белән бары тик клип төшерү процессыннан фотолар белән уртаклаштылар. Һәм Айдар әфәндене кызыклы образда күрергә мөмкин булачак дип Кызыксыну арттырдылар. Клип өстендә җырчы өчен таныш команда эшли, аларның инде уртак иҗат җимешләре бар. Көзге җилләр, Син минем җанымның яртысы, Уйна, әткәй кебек клиплар нәкъ яңа клип өстендә эшләгән команда төшерелгән. Димәк, көтәбез! Куа гомер вакыт куа, куа да куа. Искән җилдәй гомер үтә, көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынма гына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Япь-яшь идек, яшь идек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Әле берсеннән-берсе кызыклы, үзенчәлекле челленджлар дисеңме, әле яңа җырлар, клиплармы, йә булмаса шаккатмалы бәйгеләрме? Гүзәл белән Илдардан яңалыклар көт тә тор! Җырлы гаиләдән тагын бер хәбәр. Шушы көннәрдә Гүзәл Уразованың Ничек җырчы булырга дип аталган китабы дөнья күрде. Гүзәл Уразова белән Илдар Хәкимовларның иҗатларын актив рәвештә күзәтеп барган тамашачылар хәтерлидер. Моңа кадәр аларның Без икәү һәм Бәхет бит ул китаплары чыккан иде инде. Алдагылардан аермалы буларак, Ничек җырчы булырга китабын Гүзәл тулысы белән үзе язган. Әлеге китапның мин дүрт ел элек иҗат итә башлаган идем. Җырчы булу авырмы, җиңелме дигән сорау турында уйланучылар биредә үзләренә җавап табарлар дип уйлыйм, дип сөйләде Гүзәл. Китапка бу сорауга карата Венера Ганиева, Фирдүс Тимаев, Хәния Фәрхи, Филүс Каһиров, Элвин Грей кебек җырчыларның фикере дә кергән. Аннан тыш җырлы-моңлы гаиләнең Мәхәббәт ул шундый дип исемләнгән өр-яңа җыентыклар дөнья күрде. Очрагансың бер генә Бәхет бүләк итәргә Ачып күңел пәрдәсен Ягымлы итеп дәштең Килче, килче яныма Кулыңны бир кулыма Мәңге син диеп яшәрмен Нур сибеп юлларыңа Килче, килче яныма Кулыңны бир кулыма Мәңге син диеп яшәрмен Нур сибеп юлларыңа. Җырчы Илназ Бах бу көннәрдә генә тормыш иптәше Гүзәл Идрисова белән җиде ел бергә тормыш итүен билгеләп үтте. Ләкин шуңа да карамастан, җырчы үзенә яңа мәхәббәт тапкан инде. Кыз Питрәч бистәсе Шәле авылыннан, шәфкать туташы булып эшли. Исеме билгесез. Илназ хәтта кызны урлыйм дип, ялгыш төнлә аның дәү әнисенең урлап алып киткән. Менә шундый хәлләрне, дуслар, сез Илназ Бахның Йөрәгем яна дип исемләнгән яңа клибында күрергә мөмкинсез. Аңлавыгызча, алда яңгыраган сүзләр шаяру. Бу бары тик яңа клипның сюжеты. Әйдәгез, бергәләп карыйк. Я, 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 was ist gut? Ilnas Bach. Йөрәгемнән кайнар хисләр Ургылы бага ага. Синең өчен генә яшим Шушы якты дөньяда. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тотып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тотып кара. Елмаюың кояш нуры, борчуларыма дәва. Ник ялындырган буласың, йөрәккә ясап яра. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тотып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тотып кара. Яратсаң син газаплама, пышылда колагыма. Йөрәк көлгә әйләнә бит, сулар сип ялкынына. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тотып кара. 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 Килче кил тотып кара. Килче кил тотып кара. Беренче октябрь көнне Пирамида күңел ачу үзәгендә Татар радиосы үзенең 15 еллык юбилеен билгеләп үтте. Сәхнәдә 15 ел дәвамында радио челтәрләреннән яңгыраган хитлар башкарылды. Тамашаның үзенчәлеге тере тавышта иде. Ләкин сюрпризлар моның белән генә тәмамланмады. Бу кичәдә тагын нинди вакыйгалар булуын киләсе репортажда карагыз. Исәнмесез, Татар радиосы 15 ел дәверендә үзенең радио тыңлаучыларын бары тик матур музыка белән генә шатландырды. Без бүген Пирамида мәдәни күңел ачу үзәгендә һәм Татар радиосына 15 ел тулу уңаеннан оештырылган зур җанлы концертта. Башлап җибәрәбез. Сез инде беренче булып менә шундый концертны ачып җибәрдегез. Бу инде үзеннән үзе дулкынландыра торган вакыйга. Ничегрәк, менә мэтр буларак инде Дулкынландыгызмы сез дә? И, мин кичәдән бирле дулкынлана башладым. Ә нәрсәсе белән авыр артистларга э, җанлы концертта инструментлар белән җырларга? Ну, әлбәттә, артистка бик э, зур таләпләр. Э, беренчедән, ул ритмны дөрес тотарга кирәк. Менә шул вакытта ул ниндидер менә ул инде сәнгать әсәре булып җитешә тамашачыга. Мин, Венер... мин дә шулай уйлыйм, әйе. Венера апа, менә шәкертегез яныбызда басып тора, бергә сез аны укыткансыз бит инде. Аның ритмы белән ничегрәк иде? Яхшымы? Аның ритмы, андый ритмлы хәзер аннан инде үрнәк алдылар бик күп артистлар. Ул иң беренче энерджайзер, гомумән татар сәнгатендә, эстрадасында дип әйтим. Аннары инде аннан соң бөтенесе бии башлады. Чөнки менә мондый хәрәкәттәге артистлар алар кайвакытта тамашачының җәлеп итә күңелен, йөрәген. Аларның күтәрә, аларның күңелләрен күтәрә шундый. Заманында шушы җыр җыр белән без алтын барска ия булдык. Менә Мөнирнең Мөнирнең иң беренче чыгышы булды. Мин әйтәм, әйдәгез бергәләшеп җырлап җибәрәбез. Менә җырладык та, Аллага шөкер. Хәзер ул миңа хыянәт итте һәм белән. Илназ икенче булып чыгыш ясадың. Ничегрәк инде менә тере инструментлар арасында астында җырларга? Беләсезме, менә мин үземне үземнең концертта кебек хис иттем, чөнки безнең менә Казан концертлары һәрвакыт тере инструменталь ансамбльгә үтә. Нәрсә әйтәсе килә, менә егетләр молодцы, гомумән бәйрәм булып чыкты. Дөрестән дә бик зәвыклы да, шул ук вакытта шая да һәм шул ук вакытта күңелле дә була. Сөйләп җибәр әле, татар радиосы коллективы ул нинди? Беренче тапкыр гомумән танышкан радиоларның берсе, менә Казанга килгәч, җылы кочаклар белән каршы алалар. Менә бик яратам коллективны, ул һәрвакыт җылы, һәрвакыт креатив. Һәм инде менә әле дә бүгенге көнгә кергәч, алар миңа һәрвакыт кофе ясап бирәләр. Менә бик зур рәхмәт аларга. Резеда апа, сезнең җырларыгыз инде күп кенә, еш кына татар радиосы дулкыннарында яңгырый. Менә сезне таныткан, сезне сәхнәгә алып чыгарган, яисә инде хитка әйләнгән җырыгыз нинди ул? Сез яраткан җырыгыз? Менә ул мин аны бүген бу җырны мин бүген башкардым. Бу минем иң сәхнәгә, зур сәхнәгә алып чыккан җырым да. Тамашачы аны кайда барсаң да яратып, э, яратып, шул җырыңны җырла әле дип җырлатып, шул шушы җырым мине сәхнәгә алып чыккан. Шушы җыр минем хит җырым. Э, инде алып та кайтыр дим, алып та барыр дим. Шушы җыр белән мин танылдым. Сез бит инде шулай ук артистлар э, юлда йөргән кебек юлда йөрисез, гастрольләр, чыгышлар. Татар радиосын кабызып куясызмы? Татар радиосын гел тыңлап йөрим. Үземне дә ишетмәм микән дип. Синең иҗатыңда татар радиосы нинди э, иҗатыңа нинди тәэсир ясады? Ну, мин э, бик э, рәхмәтле татар радиосына. Мин яшь җидә ул җыр э, беренче җырым, сәхнәгә чыккан җырым. Алар татар радиосы алды да җырлатты да, әйләндерде. Инде бик зур рәхмәт. Һәм син популяр булдың инде шуннан. Ну, әйе, шулай. Сине бит әле котларга да була. Син икенче тапкыр әти булдың. Да. Ничегрәк ул ике тапкыр әти булу? Авырмы? Юк инде, нормально. Советую всем. Дуслар, Ландыш Нимаҗанының күлмәгенә игътибар итик. Ул инде татар радиосының төсе, менә шундый ал төстә. Махсус сайладыңмы? Махсус. Дип әйтим әле дисең инде. Юк, махсус. Синең иҗатыңны булдыру, синең йөзеңне булдыруда инде Татар радиосы зур эз калдырды дип әйтергә була, калдыра да хәзерге мизгелләрдә дә. Татар радиосына әйтер теләкләрең бәлки бардыр, киңәшләрең, нәрсәдер җитмидер, бәлки. Әлбәттә, киңәшләремне бирә алмыйм, чөнки бөтен нәрсә дә җитә. Татар радиосы иң беренче урында безнең Россиядә, дөнья буенча дип әйтерим. Мин бик яратам Татар радиосын, аңа уңышлар гына телим. Сезнең иҗат бит инде 20 елдан артык дип әйтергә була. Ә Татар радиосы менә инде 15 яшьлеген тутырды. Сезнең иҗатыгыз гөрләп торганда радио барлыкка килде. Бу вакыйганы сез күреп, сизеп алдыгыз һәм инде бу сезнең өчен нинди вакыйга иде? Безнең, әлбәттә, ул истә, без инде ул вакытта башланып киткәндә аларның э, берничә тапкыр безгә э, концерт э, мәсьәләсен әйдәгез әле егетләр безгә. Анда ул вакытта инде популяр популярлашып килә идек. Һәм шунда инде менә егетләр безгә мөрәҗәгать итә, егетләр булышыгыз әле. Менә яңа радио ачыла, татар радиосы. Без инде бөтен чын күңелдән барып мероприятиеләргә катнаштык. Татар радиосын менә бергәләп күтәрдек дип әйтсәм, ялгышмам һәм мактану түгел. Хәзерге мизгелдә Татар радиосы һәм элеккеге яңа гына барлыкка килгән Татар радиосы нәрсә белән аерыла? Аерыламы гомумән? Аерыла, аерыла. Ул дөрестән дә бик каты хәзер прорыв ясады, өскә бик зур баскычларга менде. Монда бик каты кызыксы, кызык, кызыклу бар һәм динамика бар. Эльмира Сөләйманова чыннан да Татар радиосының дусты, Татар радиосының фанаты дип әйтсәм, ялгыш әйтмимме? Юк, юк, юк. Фанаты да. Татар радиосы күтәрде мине үземнең продюсерларым белән бергә, Барс Медиа компаниясе белән бергә. Мин аларга бик рәхмәтле һәм инде бүгенге 15 еллык туган көне белән чын күңелдән котлыйсым килә. Нәрсә дим, процветание телим. Барлык эшләүчеләргә исәнлек телим, бәхет телим. Татар радиосыннан аерылмагыз. Концертларга килгәндә инде Чаллы, Казан арасын үткәндә барыбер син җырлар тыңлап, татар радиосын тыңлап киләсеңме син? Минме? Йоклап киләм. Әйтеп уз әле, татар радиосының үзенчәлеге татар телле радиолар арасында нәрсәдә? Татар радиосының үзенчәлеге миңа калса аның халык белән янәшә булуында һәм гадилегендә. Безнең халык ул барыбер гадилекне ярата. Нинди генә рекламалар булмасын радиода, нинди генә зур оешмаларның рекламалары яңгырамасын, миңа калса, җырлары белән, үзенең программалары белән, үзенең конкурслары белән һәм дә инде радио белән генә чикләнми бит ул. Ул ул бөкеләр белән бер рәттән юлларга чыгып, бөтенләй ниндидер конкурслар оештыра һәм дә инде Казан белән генә тукталмый. Төмән, Барда яклары, Пермь яклары, Яр Чаллыда, тагын берничә зур шәһәрләребездә яңгырый. Миңа калса, радионың әле киләчәге бик зур. Инде 15 ел эчендә шундый зур уңышлар булган икән, миңа калса, русча әйтмешли, не за горами. Тиздән, Алла бирсә, бөтен дөньяны да яулап алыр. Рәхмәт сиңа, Татар радиосы. Менә бу костюмыгызны, менә бу күлмәгегезне дә инде махсус бу чарага кидегезме, әзерләдегезме? Мин менә алдагы гына көндә ниндидер бер съемкалар булды. Шулай ук Team TV-да, Team TV-да. Шуның өчен алган идем. Менә бик җайлы гына, уңайлы үземә инде комплект. Шуңа күрә инде кидем монда да беренче тапкыр киям инде. Әйе. Беренче тапкыр һәм инде Татар радиосы 15 ел элек массакүләм чаралары арасында барлыкка килде. Зур вакыйга булды ул. Сез аны инде әлбәттә күргәнсез. Менә хәзерге мизгелдә Татар радиосын ничегрәк билгел бәяләр идегез? Һаман яшәрә, һаман яшәрә, яңара дип әйтәсем килә. Ни белән бер заман бергә белән бергә атлый. Миңа калса инде халыкның сораган таләпләрен дигәндәй, барысын да алар үтәргә тырыша, халык белән аралашып яши, халыктан килгән сорауларга җавап бирә. Әлбәттә, ул сорауларга без безнең теге без ул бирелгән сораулар инде безгә дә килеп җитә. Аларның халыкның нәрсә ишетергә, күрергә теләгәнен дигәндәй белеп яши. Күзгә күз очрашкан кебек инде бу шушындый аралашу чарасы иң әйбәте бит инде. Шушылай турыдан-туры элемтәләргә керү. Һәм инде киләчәктә дә уңышлар теләп калыйсым килә, каласым килә. Идрис абый, бүген бит инде бәйрәм, Татар радиосының туган көне. Сәхнә артындагы атмосфера сезгә ничегрәк? Сәхнә артында бәйрәм. Шулай да мин менә күрдем радиода эшләгән кайбер кешеләрнең әйбит элек-электән инде аның беренче кеше Алмаз шул ук әйбит анда диктор булып эшләде әйбит, аннан инде җитәкче дә булды әйбит. Мин хәтеремдә ул әле диктор булганда мине чакырып беренче елларында әле радиода интервьюлар биргән алганы менә шушы хәтердә. Чөнки чынлап та карыйсың 15 ел үтеп тә киткән икән. Шуның өчен ул радионы аякка бастырган, аны дәвам итеп бүгенге көндә эшләткән кешеләр өчен дә бәйрәм һәм әлбәттә ул радионың дулкыннарында үзләренең тавышларын яңгыраткан, алар дөньяга чыккан, халыкка күренгән җырчылар өчен дә бәйрәм. Һәм инде Идрис абый, соңгы сорау сезгә. Татар радиосын әлеге мизгелләрдә, бүгенге көндә ничегрәк бәяләр идегез? Яхшы бәя бирер идем һәм аңа киләчәктә дә менә шушындый мобиль эш алып барырга, яшьләр белән олыларны да онытмаска, өлкән буын җырчыларын да онытмаска, менә шушы бер-берсен буыннар бәйләнешен югалтмаска. Татар радиосының бәйрәме бүген 15 ел инде эшләп килә. Синең иҗатыңа нинди булса да тәэсир ясадымы? Ясаган булса, ниндирәк? Татар радиосымы? Татар радиосы белән без хезмәттәшлек җепләрен ныгыта, ныгытабыз гына, ныгыта торабыз. 15 ел дәверендә алар миңа соңгы елларда дип әйтергә кирәк, ярдәм итеп киләләр. Без бер-беребезне ничек дип әйтим, якын күрәбез, бер-беребезгә ярдәм итәбез. Татар радиосы әле киләчәктә тагы да үзенең тыңлаучыларын арттырсын иде. Һәм инде безнең шушы хезмәттәшлек җепләребез өзелмәсен иде. Бары тик уңышлар телим. Җырлы, моңлы гаилә. Гүзәл Розова, Илдар Хәкимов, исәнмесез. Кәефләрегез ничек? Сез, хәерле кичләр, хәлләр әйбәт, кәефләр дә шәп. Бүген менә шундый искиткеч матур чарада без. Татар радиосының 15 еллыгы. Инде хәтерлим, әле бик шаулап гөрләп 10 елы яңа Бу узып минем киткән бәйрәм иде. дип әйтергә дә мөмкин, чөнки Татар радиосы белән без бергә тудык шушы сәхнәдә, чөнки минем сәхнәдә булуыма да шулай ук нәкъ 15 ел, дуслар, бүген. Шуңа күрә Гадоклар. Гадоклар без, әйе. Бик Дөресен генә горурланам. әйткәндә, сез бүген инде икәү бергә җырламыйсыз, дуэт түгел, ә, ә, һәрберегез үзегезнең популяр хитларыгызны башкарасыз. Ә, Илдар, ә, ниндирәк җырны сайлап алдыгыз менә бүгенге кичәгә? Безнең инде Гүзәлнең э, беренче чыккан җыры Тимәсен тик күзләрем, э, ул җырга җавап җыр итеп язылган иде Очрашу мизгеле җыры. Аскар шулай ук Аскар Усмановтан шул җырларны башкардык. Э, инде синең биргән соравыңа әйтәсе килә, теге бергә җырламыйсыз юк, бергә җырламыйбыз. Аерым җырлыйбыз, ну, бергә яшибез. Илдар, менә сиңа хәзер шәхсән бер соравым туды. Яңа гына Гүзәл Уразова, Элвин Грей, Радик Юлдашев белән дуэт җырын башкардылар. Аның темасы да мәхәббәт. Син менә бу җырга ничек үзең шәхсән карыйсың? Гүзәл белән Радикка шундый тәкъдим булгач, алар бер-берсе хәл итеп алдылар. Әйдә, җырлыйбыз, җырлыйбыз. Мин бер дә каршы килмәдем. Әйдәгез, җырлагыз дип әйттем. Көнләшү хисе юк булмадымыни? Юк инде анда бөтен җирдә язалар. Инстаграмда кая керсәң дә Илдар Хәкимов көнләшәдер мөгаен. Юк, дуслар, бит э, бу эш һәм шуңа күрә аңа иҗат бит ул, иҗат аңа көнләшеп карарга ярамый. Бик матур җыр килеп чыкты, миңа үземә дә ошый. Әле мин алар сәхнәдә җырлаганда үзем төшереп тә йөрим әле, кычкырып җырлап алар артыннан. Шуңа күрә барсы да яхшы. Гүзәл, соравым сиңа хәзер. Илдар янына бер яшь җырчы килсә, Илдар абый, әйдә бергә дуэт җырлыйк әле дисә, син көнләшү хисен артта калдырып җырларга рөхсәт бирәсеңме, яисә инде юк, ул бит минеке дип әйтәсеңме? Юк инде, нишләп мин алай дип әйтим? Без э, Илдар белән гомумән шушы тормышта бер-беребезне шулхәтле аңлап яшибез, сез аны аңлый да алмыйсыз. Менә, мәсәлән, ул Радик белән дуэтка бернинди каршылык тудыру дигән э, уйда да, фикердә дә булмады. Шулай ук минеке, ул кемдер белән җырлый икән, аларның җырлары 100% үзенең нәтиҗәсе була икән, халык ярата икән, нишләп мин Булса каршы да, килим ди? булмаса да, тукта әле, давай начнем с этого. Монда нәтиҗә турында сүз бармы? Син рөхсәт бирәсеңме, юкмы? Давай Рөхсәт бирәм, Всё, бирәм. Менә шулай булды. Татар радиосы. Без синең белән инде 15 ел кулга кул тотынышып, аякка аяк атлашып киләбез. Шулай булсын, яңа җырлар, яңа хитлар. Сезгә менә анда эшләгән кешеләргә һәрберсенә исәнлек-саулык телим. Гаиләләрегездә тынычлык, иминлек булсын. Татар радиосында һәрвакыт э, позитив, э, күтәренке күңел булсын, яхшы кәеф булсын. Э, халык сездән бер дә өзелмәсен. Бергә яшик, бергә булыйк. Безнең өр-яңа җырларыбыз һәрвакыт сезнең дулкыннарда яңгырап торсын. Рәхмәт. Синең соңгы арада Татар радиосында инде ретро җырларны яңартылган формада барлыкка килде. Ул менә сине нәрсә белән кызыксындырды? Ни өчен менә шундый җырларны син сайлап алырга булдың? Ни өчен менә электән, электән менә өйдә кунаклар, әнием кунаклар килгәндә, кунаклар утыра өстәлдә һәм җырлыйлар. Там килә ява, или, ну, элекке җырларны инде. Һәм инде мин уйлап тордым да, ә ни өчен элекке җырларны хәзер яңартырга кирәк? Чөнки яшьләр дә беләчәк, һәм олылар да белә бит инде. Һәм бөтәбез дә җырласак бит әйбәт була. Шуның өчен мин күп уйлап тормай, тоттым да ретро җырларны җырлый башладым. Ә менә бу Һәм инде әйтеп китүм килә, ретро җырларда, ну, бик моңлы җырлар. Менә элекке җырларны особенно. Анда шундый моң. Менә әлеге вакытта моңлы җырлар күп инде, но андый моң, андый, андый моңнар җитми инде. Радик, ә менә бу эшнең нәтиҗәсен син күрәсеңме? Халыктан энергия отдача бармы? Әлбиттә бар. Халыктан отдача булмаса, минем шундый җырлар тумас иде. Шундый кәефле чыгышлар, концертлар булмас иде. Шуның өчен иң иң күбе рәхмәтле мин халыкка, чөнки халык өчен язабыз, халык өчен эшлибез, халык өчен яшибез. Радик, соңгы тапкыр син шоу-без тапшыруында синең белән чаңгыларда йөргәндә, кызым юк дигән идең. Менә хәзерге мизгелдә ничегрәк икән ул ситуация? Дөресен генә әйткәндә, миңа хәтта килеп әйтә, Радик Юльякшинның кызы бар бит, Инстаграмда бар диләр. Дөресме ул, юкмы? Менә хәзер гайбәтләрне тарат әле. Минем кызым ул музыка. Татар радиосының 15 еллыгы концертында инде тере тавышка, тере ансамбль инструментлар белән җырлар, җырларга туры килде. Барыбер бит инде ул үзенчәлекле. Сезгә ничегрәк менә болай? Миңа бик табигый, бик тә, бик тә теге урысча әйткәндә привычно, чөнки шулай булырга тиеш инде ул, башкачарак аны аңардан зур сенсация ясарга да кирәк түгелдер дип уйлыйм. Шулай да барыбер сагындыра менә тере тере тавыштан да бигрәк тере инструментлар сагындыра. Менә мин бүген яңадан шул җырларны бөтенләй икенче форматта менә шулай рәхәтләнеп үзем үзем канәгатьлек хисләре тоеп чыгыш ясадым. Онытылып китеп, хәтта бу зур зур вакыйга. Айдар абый, сез бит инде ике республика арасында башкорт милли радиоларында беләсез, татар милли радиоларында беләсез. Татар радиосы башка радиолардан, милли радиолардан нәрсәсе белән аерылып тора? Сезгә шәхсән нәрсәсе белән ошый? Мин яшермим, мин теге чик, ике республиканың чикләрен үткәннән соң инде эзли башлыйм каналларны һәм Аллага шөкер, ул канал тагын да якынайды чикләргә дип әйтик инде һәм ул әйе, хәтта теге цифрларына карамасаң да, FM ничә анда мегагерц икән белмәсәң дә, моның татар радиосы икән белеп була, чөнки аның үз ниндидер форматы бар, үз ниндидер йөзе бар дип әйтик, үз нидер аерылып торган ниндидер, әйе, әйтә, әйтәм бит, ниндидер үз йөзе дигән әйтем бит инде. Тагын нинди сүз әйтеп буласың инде? Менә менталитет дисәң, бик зур булыр микән инде. Бар, үз аудиториясе сүздә юк, үз алып баручылар, үз стиль, стиль, үз стиле бар. Бу 15 ел эчендә эшләнгән стильдер дип уйлыйм. Бер көн эчендә генә эшләп булмый моны. Бу зур хезмәт. Шуңа күрә мин мин инде теге татар радиосының юбилее булган өчен генә сөйләмим бу сүзләрне. Ничек бар шулай сөйлим. Дуслар, менә нәкъ менә бу кешеләр инде сез хәзер аларны күрәсез, алар татар радиосы эфирларын барлыкка китерәләр. Алар бүген дөресен генә әйткәндә чын күңелдән ял итәләр кебек. Сез бүген нишлисез? Ял итәсезме? Бәйрәм итәсезме? Ниндирәк сезнең вазыйфалар? Без бәйрәм дә итәбез бүген, ял да итәбез бүген, рәхәтләнәбез, кыскасы. Кыскасын әйткәндә, без шулай ук Instagram челтәренә бөтен видеоязмаларны, сәхнә тормышын чыгарып барабыз. Гомумән әйткәндә, ял итәбез һәм эшлибез шул ук вакытта. Татар радиосы сезнең өчен нәрсә ул? Нәрсә дип әйтим, ул гади эш кенә түгел. Бу үзенә күрә үзенә җәлеп иткән, аңа карата мәхәббәт уяткан бер шундый зур дус коллектив. Шул, һәм инде анда эшлисе генә килеп тора, шулай бит? Эшләгәннән эшлисе килеп тора, сүз дә юк. Ленар, менә сиңа шундыйрак сорау. Татар радиосында яисә радиода гомумән эшләмәсәң, үзеңне башка өлкәдә кем булып күрер идең? Шофер. Дуслар, Татар радиосы коллективын бергә тотып булмый, ләкин инде менә мин тырышып карадым, алар монда. Хәзер без сезне монда игътибар шуның хәтле күп. Хәзер инде без тапшырулар буенча әкрен генә сөйләшеп алырбыз. Иртә белән башлап җибәрә Иртә белән 7:00 агентлары башлап җибәрә инде эфирны. Ничегрәк ул иртә белән торып килү, күтәренке кәефне тарату авырмы, җиңелме, ничегрәк ул? Уянырга әзрәк авыр кайвакыт, ләкин без җыенабыз, биибез, көләбез дә, аннан соң инде эфирга чыгабыз. Башта без, әлбәттә, җырлыйбыз, биибез. Биетәсез әле? Биетәбез дә, аннан соң инде эфирга чыгабыз уятырга. Аннары соң инде китә безнең яңалыклар. Иң кызыклы яңалыкларны каян табырга өлгерәсез, каян эзлисез аларны? Иң кызыклы яңалыклар, билгеле, безнең тормышта һәм интернет челтәреннән табабыз. Һәм шунысын әйтәсе килә, иң кызыклы, иң шәп яңалыклар бары тик Татар радиосында гына. Дуслар, әле Татар радиосында интерактив тамашачылар белән алып барыла. Һәм инде ул, әлбәттә, инде хатлайн тапшыруы. Анда сез шалтыратып үзегезнең хәбәрләрегезне җибәрергә мөмкинлек бар сезгә. Аны алып бара инде Назлыгөл. Әйе, сәлам. Сәлам, Назлыгөл. Ничегрәк ул алып бару, халык белән аралашу, смсларны укып тору? Миңа калса, бу иң күңелле сәгатьтер, чөнки безнең барысы да бара онлайн режимда һәм секундында хәбәр килә һәм без аны секундында яңгыратабыз. Кешенең хәтта ки матур итеп хәбәрен укысаң, эмоцияләр белән шундук әле реакциясе дә килә һәм икенче хәбәрен дә укып җибәрәсең. Төрле очраклар буладыр дип уйлыйм. Әмма өлгермәгән моментлар. Менә син сөйлисең, ә инде реклама китә. Ул моментлар булгалыймы? Ул бит инде барыбер теге прямой эфир дип әйтергә була. Әйе, турыдан-туры эфир. Башка төрлерәк, мин аны казус дип тә аталмас, атамас идем, ләкин шундыйрак моментлар була. Менә хотлайн бетергә 3 минут кала да, тотыналар язырга. 10, 15, 20 хәбәр килә һәм син аны 2 минут эчендә укып бетерергә тиешсең. Һәм без укыйбыз. Сез дөрестән дә әфәрин команда һәм инде барлык идеяләрне генерировать итә торган кеше, барлык идеяләрне чыгара торган кеше ул, ул да булса инде тапшыруларның продюсеры Алмаз Гөлметдинов. Сөйләп җибәр, каян идеяләр аласың син? Илһамланасың каян? Сәлам барлык TNTV каналын караучы дусларга һәм инде нәрсә әйтәсем килә. Әйбәттә, алабыз менә тормыштан, үзебезнең коллективтан. Безнең коллектив шулкадәр көчле, шулкадәр креатив. Бөтенебездә ниндидер идея гына килеп тулса да, мин коллектив янына чыгам һәм әйтәм, менә дуслар, әйдәгез, болай иттерәбез, болай иттерәбез. Без әйе, Назлыга әйтә, без бәлки болай иттереп җибәрербез дип. Ләйсән әйтә, әйдәгез болай иттерәбез дип. Яңалыклар өлкәсеннән гүзәллек чыга да, юк, болай түгел, әйдәгез менә болай иттерәбез дә. Һәм инде төгәл бер э, идея килеп туа һәм бөтенесен дә без, әлбәттә, бүләк итәбез безнең радио тыңлаучыларга, безнең яраткан радио тыңлаучыларга. Чөнки Татар радиосы 15 ел бердән-бер 105 FM ешлыгында! Ура! Дуслар, менә инде бүгенге концертның э, кәефе нәкъ менә бу кешеләрдән тора. Айваз Садыров, э, Гөлназ Сафарова. Ничек сезнең кәефләр? Сез канәгатьме? Беренчедән, кәефләр яхшы, ләкин миңа караганда да ике тапкыр яхшырак, әйбәтрәк кәефләре бүген Гөлназ Сафарованың. Чөнки менә Бүген биредә пирамида залында ул үзенең чыннан да лаеклы бүләген э, алды аңа өстән бирделәр бик беләсегез килсә. Бүгенге көннән Гөлназ Сафарова каршы алган Татарстанның халык артистына бераз гына, бераз гына теге якынайды һәм ул бүгенге көндә Татарстанның атказанган артисты. Э, Гөлназ, дөресен генә әйткәндә сорыйсым килә синнән, бу сиңа сюрприз булу буларак бардымы менә бүгенге концертта барышында? Э, юк, мин беләм, э, э, өченче көн аңа президентыбыз Рөстәм Нургалиевич кул куйды. Кичә инде бирәбез дигән хәбәрне әйттеләр миңа, мин дөресен әйтәм. Һәм мин шуңа күрә әзерләнгән идем инде алганда, теге рәхмәтләремне әйтермен диеп, чынлап та нинди сүзләр әйтермен диеп, башымда фикерләрем бар иде. Әмма ләкин дөресен әйтәм, мин беркайчан да каушаганым юк. Сәхнәгә чыгыр алдыннан, әйме? Ә менә монда э, бу бүләкне биргәч һәм э, рәхмәтләрне әйтә башлагач, чөнки алар ихластан әйтелде, әйме? Әти-әниләр, әбием дигән җиргә килеп җиткәч, мин елап җибәрдем, күңелем йомшарып, чөнки, ну, чын күңелемнән рәхмәт халкыма, минем тыңлаучыларыма. Мин э, мең, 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 мең рәхмәт дип менә башымны иям мин, башымны Шуны әйтәсе килә, Гөлназ каушадым ди. Җәмәгать әле монда Гөлназ атказанган исемен алганда каушаса, миңа да бик вазыйфалы эш башкарылды. Э, бирелде. Шушы тапшырганны укырга. Менә күз алдына китерегез, Гөлназга атказанган исем бирәләр. Мин калтырый, калтырый укыйм. Гөлназ өчен чын күңелдән шатбыз. Менә ачып карагыз. Дуслар, менә э, кемнәр күргәне юк әле менә мондый әйберне. Менә шундыйрак була инде ул Татарстанның атказанган артисты исемен йөртүче кешегә бирелә торган э, исем. Шуны әйтеп узарга кирәк, хәзер инде Гөлназ беренчедән атказанган исеме белән йөрсә, икенчедән аңа менә шундый кенәгә бирделәр һәм шушы кенәгә белән ул автобуста 3 сумга арзанрак йөри алачак. Бу бәхет түгелмени? Татар радиосына менә беренчедән мин аның шушы туган көне белән котлыйм, 15 яшьлек юбилейлары белән бик зур бик зур эш эшлиләр, бик э, безне күрсәтәләр, безне шулай иттереп халыкка тәкъдим итәләр, молодцы. Алдагы көндә шулай матур итеп эшләргә алар белән һәм инде безнең җырларны шулай матур иттереп эфирларда яңгыратсыннар дип әйтәсе килә. Барлык радио тыңлаучыларга бар тик бер генә сүз бар, ул да булса рәхмәт һәм бәйрәм белән сезне. Чыннан да, татар радиосы белән бергә булыйк, дуслар. Татар икәнебезне онытмыйк. Татар моңнарын, татар җырларын татар радиосыннан матур иттереп тыңлап, җырлашып яшәргә язсын. Аларга бары тик изге теләкләр, ә, инде э, тыңлаучылары геометрик процесс э, прогрессия белән үссен, күбәйсен һәм татар милләтен, әлбәттә, чит регионнарга алып җиткерсен. Молодцы! Молодцы! С праздником! Бәйрәм белән! Татар радиосын ысын күңелдән туган көне белән котлыйм. Йоу! Кадерле тыңлаучыларыбыз, рәхмәт сезгә безнең белән бергә булуыгыз өчен. 105 FM ешлыгы һәр йортта, эштә, машинада яңгырасын. Зур, дөрес адымнар белән алга барыйк. Бәйрәм белән Татар радиосы, бәйрәм белән, дуслар! Радиосы синең белән көннәр көндә тантана. Сәлам, Казан, сәлам, татар иле, яхшы көн бездән башлана. Бу атнада барлык укытучылар үзләренең профессиональ бәйрәмнәрен Укытучы көнен билгеләп үттеләр. Уйланыгыз, мөгаен сезнең яраткан укытучыгызга әйтер сүзегез бардыр. Кайда ул хәзер? Тагын кемнәрне игелеккә өйрәтте, кемнәргә белем һәм тәрбия бирде? Мине онытмадымы икән? Киләсе репортажны Шоу-без тапшыруының командасы яраткан укытучыларына багышлый. Карыйбыз! Исәнмесез, дуслар! 5 октябрь укытучылар көне. Шул уңайдан Шоу-без командасы барлык укытучыларны котлап, Казанның 27 нче гимназиясендә кечкенә генә эксперимент үткәрергә булды. Без 6 нчы сыйныф укучылары белән ачык йолдызлы дәрес үткәрергә булдык. Ә дәресне алып барачак Татарстанның ат казанган артисты, популяр җырчы Динә апа Латыйпова. Кыңгырау инде шалтырады, барлык укучылар урында, мин дә бүген укучы ролендә булачакмын. Дәресне карап, дәресне тыңлап утырачакмын. Ә нәрсә килеп чыкканын алдагы минутларда без сезнең белән күрербез. Хәерле көн, укучылар. Исәнмесез. Исәнмесез. Хәерле көн, исәнмесез. Хәерле көн сезгә дә. Хәерле көн, укучылар. Бүген безнең кунакта Популяр җырчы, Татарстанның халык атказанган артисты Диня ханым Латыйпова һәм бүген сезгә дәресне ул үткәрәчәк. Рәхим итеп тыңлагыз. Күңелле дәресләр сезгә! Рәхмәт. Шулай булсын. Сез моңа барыгыз да ризамы? Әйе. Сез минем белән дәрестә утырыр идегезме? Әйе. Ә мин бик теләп сезнең белән бүген дәрес үткәрер идем. Шулай булгач, инде Утырышабыз. Әйдәгез әле бүген менә, дуслар, балалар, без шушы Габдулла Тукайның кайсы әкиятенә тукталыйк? Әйдәгез Шүрәлегә тукталабыз. Шүрәле әкияте сезгә барыгызга да танышмы? Таныш. Шүрәле кем ул, дуслар? Кем ул Шүрәле? Шүрәле кая яши? Урманда яши. Шүрәлене кемнең күргәне бар? Кемнең күргәне бар Шүрәлене? Ягез әле, кем урманнарга күп йөрергә ярата? Аһа, шактый бизели икән. Урманга баргач, кемнең дә булса Шүрәлене урманда күргәне бармы? Юк. Ә сез Шүрәлене болай беләсез, үзен танып беләсез, әйе бит? Ә Шүрәле ниндирәк була соң ул? Мөгезе бар Шүрәленең. Һәм Шүрәленең киемнәре нинди аның? Яшел, әйе бит, яшел. Чалбарданмы ул, күлмәктәнме? Яшел нинди кием соң ул? Ул үзе җыннамас, әй бит. Ә Шүрәле матурмы соң? Юк. Юкмыни, юкмыни. Ә менә Шүрәле, Шүрәлене ни өчен бик яратып бетермибез? Аның образы нинди? Уңаймы ул, тискәреме? Тискәре. Ә ни өчен тискәре? Көтекли, әйме. Кешеләргә ниндидер начарлык китерә ди. Ул инде уйнарга ярата, әмма ләкин без аның ул уенын кабул итеп бетермибез, чөнки аның азагы бик күңел тәмамланмый. Шуңа күрә әкияттә Шүрәле белән параллель рәвештә тагын бер образ бар. Кем образы? Кем бар? Былтыр. Былтыр. Кем ул Былтыр? Ул нинди? Ул кешеме? Кем ул? Кеше. Ул нинди? Уңган кешеме? Булган кешеме? Кешеләргә яхшылык эшләүчеме? Ул батыр булган ир-егет турында әй бит бара. Менә шуңа күрә сезгә бу Шүрәле әкияте күрәмсең таныш инде. Әйдәгез әле без моны әз генә рольләргә бүлеп искә төшереп үтәбез. Безнең урманда былтыр килде агач кисәргә. Егет, татар егете, уңган батыр егет агачны кисә дә үзенең арбасына сала, кисә дә арбасына сала. Арган! Арган тирен сөртеп ала, хәл ала да кабаттан үзенең эшен, шөгылен дәвам итә. Һәм шул вакытта уйламаганда гына агачлар арасыннан Шүрәле килә. Йә! Мин сине кытыклыйм. Тукта әле, тукта, кытыклап өлгерерсең әле. Мин әле менә утынны чабып бетерим, ә син миңа булышырсың. Аннары без синең белән рәхәтләнеп, күп иттереп уйнарбыз. Ярар. Менә син утынны нәни җарыкны башыннан бармагыңны тыгып, аерып тор агачны, ә мин җарырмын. О, давай. Кыстырды. Ха, кыстырды. Хәзер син киттең. Киттең, хәзер киттең дә туп-туры аңарга карап торасың. Син а кычкырасың инде. Егет, булыш миңа, кулымны кыстырдым. Юк инде, син мине кытыклап үтерер идең. А, батыр, булыш миңа, кая син киттең? Юк, булышмыйм. Ничек? Юк, булышмыйм. Ник? Син кешеләргә начар итәсең, кешеләрне кытыклап үтерәсең. Мин бүтән шулай итмим. Юк, мин киттем. Юк, китмә. Исемең ничек синең? Ярар инде, әйтермен. Минем исемем Былтыр. Шуннан соң күпмедер вакыт үтте. Күпмедер вакыт үткәннән соң Шүрәле һаман кычкыра да кычкыра. Чөнки аның кыстырган бармаклары нишли? Авырта. Ул инде башкаларны кетекли аламы? Ярдәмгә кемнәрне чакыра? Шүрәлеләрне. Шүрәлеләр киләләр, моның бармагы кысылган. Ни булды сиңа, Шүрәле, дустыбыз, дип сорыйлар. Кем кыстырды бармагыңны? Ә ул ничек дип җавап бирә? Мине Балтыр кыстырды. Мин аңа булыш, булышырга Теләдең, әйеме? Теләдем. Булышырга теләдең. Ә калган шүрәлеләр ничек диләр? Эх! Киттек бергә. Эх! Син! Кыстырганга былтыр, кычкыралармы быел? Күрдегезме, дуслар? Рәхмәт. Инде рольләрдә уйнадылар. Безнең Шүрәле ролендә Вилдан иде, ә Батыр, Былтыр ролендә безнең Раил иде. Рәхмәт. Без инде Габдулла Тукаебызның әкиятен тыңлап, карап беттек әйе бит. Ә хәзер әйдәгез әле без бүгенге көн язучыларының хезмәтләренә, шигъриятенә әйләнеп кайтыйк әле, әйеме, шигырьләренә тукталыйк әле. Бүгенгә инде, дуслар, мин сезнең белән саубуллашам, чын мәгънәсендә дә. Мин әле сезнең белән бүгенгә генә саубуллашам. Киләчәктә без сезнең белән очрашырбыз диеп ышанам. Ник димәктән, мин сезнең барыгызны да үзебезнең концертларыбызда күрергә телим. Чыннан да сез татар концертларына йөрергә яратасызмы? Әйе. Татар җырларын беләсезме? Әйе. Менә нинди җырны беләсез? Әйдәгез, дәрес бетер аннан бергәләп бер җырны җырлап алабыз. Бик тә таныш булган. Нинди җырны хәтерлисез икән? Нинди? Нинди җырны? Туган тел. Туган тел. Шулай булгач, әйдәгез әле, без үзебезнең Тукаебыз безгә язып калдырган, милләтебезнең йөзек кашы булган туган телебезне, туган тел, туган телебездә туган тел җырыбызны җырлап үтик. Киттекме? Бер, ике, өч. И туган тел, и матур тел, Әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә. Дөресен генә әйткәндә, үземне укучы ролендә әле 6 ел дәверендә болай утырганым юк иде. Үземне мәктәп елларында кебек хис иттем. Сезгә менә дөресен генә әйткәндә бишле куерга була. Укучылар белән мөнәсәбәтне таптыгыз. Миңа ошады. Ә балаларга ошаган микән дәрес? Сезгә ничек ошадымы Динә апа белән дәрес? Миңа алар ничәле куерлар иде икән, балалар? Миңа ничәле куерлар? Ничәле куясыз көндәлеккә? Сез инде билгене ишеттегез. Хәзер инде тыныч күңел белән сезне озатып җибәрсәк була. Ә инде саубуллашабыз. Пока-пока. Зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз, дуслар. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Гөлфия Рамилевна безнең дәрес барында инде барышында карап торды, күзә, күзәтеп барды. Динә апаның алып баруы сезгә ничегрәк иде? Нәрсәсе белән ошады? Әй, Динә ханымның алып баруы миңа аның балаларга мөнәсәбәте белән инде. Инде чын артист буларак ул инде үзен бөтенләй икенче рольгә күчерде һәм анардан менә дигән укытучы чыгар иде минемчә. Бу дәрестә аның артыннан күзәтеп утырганда, мин аны чын үземнең беренче укытучымны, аңа карап үземнең беренче укытучымы искә төшердем. Минем дә татар теле һәм әдәбияты укытучысы шундый зәвыклы, матур иттереп сөйләшә торган иде. Балаларга шундый яхшы мөгалләмәдә иде һәрвакытта да. Һәм инде Динә ханым нәкъ менә минем беренче укытучым искә төшерде минем. Динә апа хәзер инде укытучы роленнән чыкты, хәзер инде без аның белән артист белән сөйләшәбез. Динә апа, ничек хәлләрегез, нәрсәләр белән янып йөрисез? Нинди яңалыкларыгыз бар? Хәлләр әйбәт. Беренчедән әле менә укытучылык роленнән чыкты дисез, әйеме? Менә укучылар урынына килеп утырдым. Менә монда тагы да рәхәтрәк икән. Нәрсәләре белән янып йөрибез дигәннән, шул ел әйләнәсенә бара торган эш инде ул. Яңа җырлар, иске җырларны да төшереп калдырмаска, эшләргә, халыкка якынаерга, иҗат итәргә, хезмәт алымында шушы. Ә шәхси тормышта инде бакча эшләре тәмамланды. Менә шул. Рафаэль абый белән бүген күрешеп булмады, ләкин аның хәлләре ничек икән? Шулай ук спорт белән шөгыльләнеп, бакчаларда яңа сезонга әзерләнеп йөриме ул да? Рафаэль абыйның хәлләре шәп. Рафаэль абый яңа имиджсендә эшли. Сакал үстердек, матур иттереп. Бандаманы салам әллә? А? Банданы, бандаманы саламы, яисә... Ә, бандамны, аха, билетны бандамны саламы дисезме? Юк, салмый. Салмый, аның серлелеге бетәчәк салгач. Ә, сезнең ике кызыгыз ә, кияүдә, берсе кияүдә, хәзер инде оныкларыгыз да бар. Ничегрәк оныклар белән ә, бергә үсәсезме? Әби, әби статусына ия бит инде хәзер. Әйе, оныгыбызның әле менә 4 октябрь көнне зур оныгыбызга Хәлилебезгә 6 яшь тулды. Ә менә 11 көнне инде кечкенә оныгыбызга Хафизебезгә 6 ай тулачак. Гөр киләбез алар белән. Алар белән үсәсең, алар белән шатланасың, әмма ләкин мин теге дәвәниләрнең, әбиләрнең төрлесе була бит инде. Кемдер рәхәтләнеп бала гына карый, кемдер инде күбрәк компьютер артынарак кереп утырырга тырыша, баланы да төртеп. Сез кайсысы? Менә шул мин күбрәк баланы килгәч тә аны компьютер артына төртәмдер үзем дә күрәмсең. Ни, мин тулысы белән бала белән генә шөгыльләнә алмыйм, кызганычка каршы. Ә инде бүгенге э, чара өчен мин аны чара дим, чөнки минем өчен чара ул бик зур чара, бик җаваплы чара һәм бик кызыклы чара. Менә шунда чакыруыгыз өчен мин зур рәхмәтемне җиткерәм. Сезләргә, барыгызга да, э, мәктәп дирекциясенә, укытучыларга, укучыларга, һәммәсенә дә. Шундый бәхетле мизгелләр бүләк иткәнегез өчен. Һәм шушы уңайдан инде мин форсаттан файдаланып, экраннар аша барлык укытучыларны, остазларыбызны котлап үтәсем килә. Чөнки безнең өчен, һәрбер кеше өчен дә әти-әни, туган ил, туган тел, укытучым, остазым дигән исемнәр алар бер э, дәрәҗәдәрәк дим микән, бер-берсе белән тугандаш булган исемнәр. Алар бөтенесе дә бер мәгънәгә ия. Сезгә авыр, Әмма ләкин хөрмәтле эшегездә зурдан-зур уңышлар телим, исәнлек, саулык телим. Бәхетле булыгыз. Зур рәхмәт сезгә, остазларыбыз, сезнең алдыгызда баш иям. Менә шушы мизгелдә без инде тамашачылар белән саубуллашырбыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Пока-пока. Менә инде тапшыру ахырына җитте. Хушлашу алдыннан сезгә тагын бер кайнар яңалык җиткерәсем килә. Унҗиденче декабрь көнне Пирамида концертлар залында унҗиденче Халыкара татар җыры фестивале узачак. Билетлар инде яшен тизлеге белән тарала башлады. Сез дә аларны Голубятник урамы егерменче А йортыннан сатып ала аласыз. Белешмәләр өчен телефон, 5 196 196. Соңламагыз! Һәм шушы минутта мин Эльвина сезнең белән саубуллашам. Ләкин моңа карамастан, без атна дәвамында әле бергә булырбыз. Безгә Инстаграмда, ВКонтакте сайтындагы төркемебездә кушыла аласыз. Пока-пока! Сез туйга әзерләнәсезме? Мейкап ателье визаж һәм стиль студиясе тәкъдим итә. Өч ай буена безнең профессиональ визажист-стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бу көн сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.